Кого сначала Путин предложит, а потом уж посмотрим. Там же, по-моему, сейчас так. Мне все равно. Я хочу достойного человека, который не обогащался за счет народа, а который жил для народа. Кем татар телен өчен, ну, болеет, кем татар телен бик ярата, анарысын мин ничек уйлыйм, то что татар телендә ул тиеш бик яхшы сөйләшергә һәм татар телен үзен яратырга, Татарстан турында только и делать, что только уйларга һәм уйларга. Ничек тә булыша алмыйбыз Рөстәмгә. Басым көчле, телсез калдык. Бик басым көчле. Урыслаштыручының элек чукындыру булган инде, хәзер урыслаштыру көчләп чукындыру, урыслаштыру инде ул. Шул. Кая барасың? Бер җир ярында яшәү. Бер җир шарында яшәгәч, бер кая барып булмый. Халык кемне сайлый, шулай була инде ул. Ничек бара, шулай бара. Миниханов, Рустем Нургалиевич. Ну, потому что вся его работа, которую он выполнял за свой срок, она достаточно положительная. Ну, действующий президент у меня не вызывает никаких неприятных ощущений, поскольку он свою работу выполняет и делает ее на достойном уровне. Ну, а там как получится. Путинны кебек пожизненно куярга кирәк Миннихановны президент. Үзе калсын пока эшли алганда. Тот президент, который есть у нас уже, он и должен дальше быть президентом. Татарин. Миниханов, думаю, должен остаться, но он хорошо дела ведет. Я думаю, пусть и дальше работает во благо республики. У него хорошие связи в федеральном центре, его уважают. Смотрите, как город процветает. Поэтому я за то, чтобы он остался. Миниханов, все так будет по-старому, все будет хорошо. Ну что ж не Миниханов? Не нужен он нам. Миниханов должен остаться. Ну, как-то с ним более-менее порядке, чем другой. Блин, с ним намного, намного лучше Казань стал, с Минихановым. Вот. Миниханов, ну как-то с ним в порядке как-то есть, как-то все спокойно. А вот как-то, если не он... Также Миниханов и останется. Ну, больше нету лучшей кандидатуры. Миниханов пока булып торсын. Аннан башкасын тагын бер татарны куярбыз Алла бирсә. Сайлап только. Мәскәүдән кушып түгел, ә сайларга сайланырга тиеш президент. Һәм ул чын татар президенты булырга тиеш. Татар телен сакларга тиеш, татар телен бетермәскә. Тут мәктәпләрдә татар телләре бик аяныч безнең бетеп килә. Болай ук барсак, 40 елдан татар милләте дә бетәчәк. Шуның өчен президентка беренче чиратта акча турында түгел, үзенең байлыгы турында түгел, ә татар халкы татар телендә уйларга тиеш.